Салауат Юлаев хоккей клубы Гагарин кубогы сөнкерәше башкала команды Омскида авангардты қайратып яры финалға сықты Металлург команды менен тәүге сұрашу ертеге боласақ. Сәлимә, инде шарф бар миндә юк. Мин шарфым бар. Өфе команда хоккейермендәре әлбәттә үз клубы өчен яна кемдер интернет аша төрле посттар ярдәмендә Юлаевларга үз һөйүен белдерә. Уфа аренасында безнең Салават Батыр һәм Хаттабыч Хамматов карт башкорттарды, башкаларды шундай уйындарга дәртләндерә. Кемдер ул безнең шу быелгы мизгелдең шундый сагыл кермендәре? Әлбиттә, берәһе бүген бездә кунакта таныш булган Хаттабыч карт кемендәге Шәһит Хамматов һәм кермендәрне үз артыннан яраткан Салават Батыр, Илнур Сәлимгәрәев килергә тиеш, нәмә ул бүген магнитка юлланды. Хәерле иртә, Хаттабыч. Ахалай махалай хәерле иртә, һаумыгыз. Хакларында бер тартам, бер теләк теләргә кирәк, Салават Юлаев Гагарин кубогы чемпионы булган. Кичи кевинге сәк булай булган шулай. Алла бирһә. Менә ничек кенә булмаган, ысынлап та, быелгы шундый уендардың сагы көермәндәре исемендә һез тәүге рәттә торасыз, шулаймы? Без Хатын-кызлар күп мәһинең белән. Без дөрес иткәндә ондай кимәргә барып битер дип уйламагайдык. Без ябай көермәндәр буларак бер кием киеп кенә барып ултырырга уйлагайдык. Әмма ошондай кимәргә барып битер, республика кимәлендә барып битер дип без һич тә уйламагайдык. Һәм әлбәттә, ике яктан караганда бу зур яуаплылык үстә, зур ел. НХЛ клубтарында ошондай һәр вакыт булар. Әйе, әйе, буна КХЛ да юк. Кызгасы каршы әйләп кан безгә килә ул шундай шундай юнәлеш, чөнки Европа сит илдәге хоккей, шулык футбол ярышларын караганда онда ябай көермәндәрдән тыш бар үзен сәләкле көермәндәр. Улар халыктың ниндәйдер позитивка тере, халык килә, ял итергә килә. Чөнки спорт булганда ул әлбәттә бар еңелүчеләр, бар еңелүчеләр, шунда аңлар кирәк. Һәм әлбәттә ондагы ошаклыкка ултырырга кирәкмәйдер. Әмма ниндәйдер теге шундай көермәндәрдә карап улар көләләр, шатланалар һәм уларны гаепләйләр. Менә дигән тамашасы бар. Иң беренче гаеп әгәр дә уен бармай икән, сынтта капкага гол инмей икән, иң беренче хатта бич гаепле буларга мөмкин бит әле. Әлбәттә, ул бар бында сын. Әһәдән килеп хапалыгы тартып. Бар, бар. Бына иң беренче беренче сапка килгәндә кешеләр иң беренче ошай сәер генә карай бер, әмма уен барышында өйрәнеп китте. Бу инде, бу инде әкәмәт. Һәр периодтан сыкканда, файга сыкканда кемдер килеп тарта, кемдер килеп карай, фото төшәләр. Һәм нык яплы. Алар кирәге. Әйе, буны алар берһә, ЦСКА буны осрашканда. Салават Батыр магнитка китеп бара дидәр ине. Әйе, әлеге вакытта ул бездең Әйбейлдің башқаланы деп әйтейік, сөнки Магнитогорскі, әйе, бедің баймақ, Әйбейлдің башқалаға, бөті ярты Магнитка башқұрттары шында. Сөнки, әгер де Магнитогорск қаланда атай кіші Металлург бөсін янып көйе, оның малайы, яғни қыздары Салават Юлаев үсін. Онда ярты Магнитогорск Салават Юлаев үсін. Бұна Әбелілдің башқала дегенде ондай мәқәл бар ғой. Бар. Бізге шылтыраталар, хәйірлі ерте, һаумыгыз, тура эфирда қайдан шылтыратасыз? Алло. Тыңлайбыз сізді, танысып кетейік сіздің менен. Һаумыгыз. Егіттер. Әйе, һаумыгыз. Бұл Ишимбай районынан Рәмилә апай бола. Біздің Салават Юлаев клубы көйермәне. Мен Салават Юлаев командасы үшін һаумыгыз. Бик нык кайгырып киям, шул тиклем нык кайгырам, хатта әгәр улар утылһа инде мен көн буена кәйфем дә булмай, кайгырып кан басымым күтәрелеп китә. Шуның өчен бына әле һуңгы сырда уларның авангардты еңеп, ярым финалга чыгу өчен минең өчен бик зур шатлык булды. Шуңа күрә мен бер матчты ла калдырмайым һәм әле киләчәктә Металлургты еңүебезгә ышанам. Чөнки әле кышкы матчларның 6 ойын уйнап шуның 5-ендә Металлургты без еңдек бит инде. Шунда бер гол гына кәм индереп еңелеп куйдык. Шулай булгас өмет зур, егетләр. Сез көермен буларак нисегерәк ярдәм итәһегез, Рәмилә апай? Ошо еңүләргә шәһит күк егетләрнең күз менән сихри күзләрлә ярдәм итәләр дип ышанам мин. Рәхмәт шәһәтегезгә, буны шунда киермәндер дип. Әлбәттә, бисмилларны кулда. Һәр кем бисмиллаһын әйткәндә кубокка аласак бызмы, ашанабызмы, юкмы, нимә эшләйбе? Иң мөһиме без Акбарс сеңдек. Хаталы каласак мы юк. Акбарс сеңдек. Шунан күптәр, күп көермәндәр, күп белгестәр әйтәйне авангард шундай команда безнең консерваторның лидеры буларак, улар үтәлмәй дәрт тенис алып килефте, әмма без авангардлы индек һәм ниһайәт Металлург. Металлург өчен безнең команда ул улар безнең команда нишәктер теге уңай һәм команда. Без шуга уларның әдерәк аптырап калдылар, икеләнеп калдылар һәм ошо мәлде тотып, уларды ала бирһә игәсәк бит дигән уйдабыз.
Мына киләһең клубка, бахтаһың тамашачылар атна кыскыраһың, ярһыйһың. Һәргәндә ултырган тамашачылар һиңә аптырап карамаймын. Бул нинди кем һуң ул бу? Кайдан килеп чыкты ул бу кешеләр? Көйермәндәр генә. Арена бер дә аптырамай мен. Ябай көйермәндәр улар шундук телефондарын алып шылтырата башлады үйләренә. Әйе. Әсәһенәме, өлесәһенәме, катынынамы? Хәдер-хәдер мине күрәтләр, хәдер эргәндә хатта бит шылтыра. Хәдер мине күрәтләр, телевизорны кара, карама сериалыңды дип шулатып. Һәм улар минең белән бергә без федераль каналдарда да хәдер бына башкорт хатта бит күрү мөмкинлеге бар шулай. Әйе, мине шундый мәгълүмат килеп әйттеләр, еткерделәр. Мин үзем карагандык сөнке безнең репетиция була. Әмма килеп әйтәләр, мин ахат аптырап калам. Кемдер әйтә, бул егет менә, бул егетне битва экстрасенсқа ебәрү керек дигән кемдер. Менә хәзер һиңә бер һорау бар иде. Шундый уен бит ул, спорт бит ул. Әгәр Салават Юлаев бер китеп әйтә, еңелһә. Һине сығарып яндырмастар мен. Бәхетлек тә һине гаепләп сығарып яндырмастар микән ди инде. Әлбәттә, мендәдер бер бүгенмен көйермәндәр алдында ондай көйермәндәр бар асылына. Еңелһәң, мына бер объект әйтләр бит инде буларга тиеш. Мына уга килеп үзләренең бис ни эшләп нәмә эшләмәнең, ни эшләп хакалымны тартманың дип үзләренең булган нәмәләрен еткереп кайтып китләр. Булай инде, була аңлы рәвешле көйермәндәр, кемдер аңлай, һәм киресенсә, әгәр дә еңһәлләр улар һине күтәртү йөрткән мәгасына аренала ундай хәлләр булганы бар. Булганы бар, мына безнең алтынсы уенда, Омский авангардның булганда, безнекләр еңелгәйне, онда мин була алмадым. Үсүсе бедән гастроль булганы. Һәм булалманым үз канал, бактыям үз канал югырдым, хәдер үсүсе период кашып кына килеп төштек тә башкаларга югырдым Өфө аренага. Килеп индем дә, әйдәгез, кием хата бич киемендә, әйдәгез дип дәртләндер башлагым. Бер сай бендерләр. Шуңа киттем. Тикшерип индерәләрме, тикшермә индерәләрме? Беләләр, хәдер Салават Юлаевга хоккей команда үзе генә ничек каршы алды? Уенчылары мы? Уенчылары һәм етәкчелеге дип әйтергә кирәк. Етәкчеләре унда реклама буенча белгестәр мен безнең театр үзебезнең идеяларын тәкъдим итте, чөнки инде дә театр өстендә бу реклама һәйбәт һәм үзебез үзебезнең егет кызларыбыз өстендә хакыйга йөрү уңай бит инде. Һәм без үзебезнең тәкъдимдәребез әйттек, улар бик аңгай кабул итте, чөнки бундай вакыт килеп беткәндер дип уйлыйм. Һәм әйттеләр, инде тәкъдимдәрегез бар, инде киемдәр, нинди идеяларыгыз бар дип. Һәм без әйттек, бу шу милли нинди сихырдарың бар буна. Сихыр дип мин ундай нәмәгә мин теге самахан белеп теге нидер фанат сихыр михыр дип түгел, ә ысын күңелдән ышанам, ысын күңелдән, ысын йөрәктән, таза күңелдән дип әйткем килә. Бәлки бер эшкерүеңде күрһәтерһең. Хәтта буч бабай күрһәт бер эшкерүеңде еңәек буе. Хәтта буч бөтен уның тылсымы хакалында. Хакалында. Мына ошында бөтә сердәр. Алла бирһә, ЦСКА уйнаганда әйтермен ул сердәр. Әлегә әйтмәй торам. 24 уендың 27 уендың 14-ын үткәрәк, 14 уен калды. Безнең әйткәндә Салават Юлаев команда КХЛ тарихында рекордсмен. 7 уен Акбарс, Авангард менән бергә уйнап, уларны еңеп бара. Үзләре шул тиклем. Рәхмәт, рәхмәт, хәтта бу чыгар ташанабыз һинең арымдарыңа, һинең кисеңә еңеек бу ел. Һәм Тесон компания ни шундый цей бүләк итәбез, матур итеп тылсымдарыңды вакытында ебәреп, безнең командага ярдәм итерһең дигән теләктә һинең менән бүгенгә хушлашабыз. Рәхмәт һиңә. Хау бул, хау бул, хау бул, хәтта бу чау бул.